Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбір темалар турында. Яңа челленджма яки акча эшләү усулымы? Ни өчен Россия укучылары автомобиль тәгәрмәчләренең каплаучыларны салдыра? Шолда вакцинация темпларын Россия дәүләт депутат Думасы Альфия Кагугина бәяләде. Ул 6-нчы шәһәр шифаханәсендә булды һәм табибларның пациентларны прививкага ничек әзерләвен белде. Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 35 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда коронавирусның тагын 9 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 25 июньгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 22250 очрагы теркәлде. Аларның 20011 терелгән, 131 узган тәүлектә барлыгы 490,877 кеше вакциналаштырылган, шуларның 360,935 икенче вакцина дозасын алган. Шолның 5-нче шәһәр хастаханәсе янәдән ковид статусын кайтардылар. 26 июньнән медицина учреждениесе коронавирус белән авыручы пациентларны кабул итә башлый. Мондый карарны Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгы илнең башка төбәкләрендә авыручылар саны арту сәбәпле кабул итте. Башка күрсәткечләр буенча ярдәм күрсәтүгә килгәндә, ул шәһәрнең башка дәвалау оешмаларында башкарылачак. Исегезгә төшерәбез, Шолда йогышлы авырлар хастаханәсе һәм 2-нче шәһәр хастаханәсе узган елдан башлап кызыл зона статусын эшләвен дәвам итә. Коронавирустан прививка ясатып, бу бик җайлы дип медиклар кабатлауларын дәвам итә. Шолда вакцинация темпларын Россия дәүләт думасы депутаты Альфия Кагугина бәяләде. Ул 6-нчы шәһәр хастаханәсендә булды һәм табибларның пациентны прививкага ничек әзерләүләрен белде. Мы хотим сделать прививку, вы нас будете осматривать. Бу сорау мөгаен COVID-19-дан прививка ясатырга теләүче һәр кешене борчыйдыр. Россия дәүләт думасы депутаты Альфия Кагугина пациентны ничек әзерләүләре белән генә кызыксынып калмыйча, шифаханәдә вакциналар җитәме юкмы икәнлеген дә тикшерде. Вот вы сегодня прививаетесь 2 прививками, мне сказали. Это Эпивак Корона и Спутник, да? Вы вот что посоветуете? Все индивидуально по показаниям, конечно. Если нет противопоказаний, значит, можем делать спутник, показания, допустим, Эпивак. Учитывая и возраст, и хронические заболевания, и анамнез. Шулай ук Альфия Кагугина шолы медикларына пациентлар вакцина ясатканнан соң аларның хәлен белүчеләре турында кызыксынды. Табиблар аңлатканча, бу мәҗбүри кагыйдә һәм алар шәһәрдәшләребезгә даими рәвештә шалтыратып хәлләрен белүчеләрен белдерде. Перебоя нет с вакцинами, это очень важно. Организовано 8 стационарных пунктов, да, для ежедневной вакцинации. И по заказу, я понимаю, предприятий есть возможность организовать мобильный пункт. Прививка ясатырга теләүчеләр саны артачак дип фаразлый шәһәрнең баш санитар табибы. Шуңа күрә хәзер Шолда халыкны вакцинацияләү өчен яңа пунктлар ачылу мәсьәләсе карала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Яңа челленджма яки акча эшләү усулымы? Ни өчен Россия укучылары автомобиль тәгәрмәчләренең каплаучыларны салдыра? Шушы көннәрдә челлендж Шолыга да килеп җитте. Көн саен социаль челтәрләрдә автомобильчеләрдән постлар барлыкка килә. Алар мондый күңел ачу чараларыннан канәгать түгел, тулырак хәбәрчебез материалында. Бу видео язмада яшүсмерләрнең автомобиль шиналарының капкалаучыларын ничек алулары күренә. Аларны күбрәк ялтыравыклылары, төслеләре кызыксындыра. Балалар аларны автомобильләрдән ала һәм шуны видеога төшереп популяр социаль челтәрләргә урнаштыра. Автомобиль товарлары сатучыларның сүзләренә караганда, балалар кыйммәтле марка машиналарны сайларга тырыша. Чөнки андый автомобильләрнең тәгәрмәчләрендә каплаучылар гадәти түгел, төрле логотиплар белән ясалган. Знаете, они же так как премиум машины, премиум качество, премиум класс считается, за это, скорее всего, у них и это и воруют. У них и цена немножко подороже будет, вот так скажем. Тот же, например, BMW или, как вам скажут, там Mercedes, Audi. Калпачукларның бәясе кыйммәт түгел, иң гади комплектның бәясе 100 сумнан башлана, зыян зур түгел. Шуңа күрә күп кенә автомобильчеләр полициягә мөрәҗәгать итми. Если сумма ущерба составляет менее 2500 рублей, то за это предусмотрено у нас административное наказание. Административное наказание влечет в виде штрафа до 5-кратного размера от суммы ущерба, который понес собственник, либо до 15 дней ареста. 16 яшькә кадәр бәлик булмаган баланы җинаять урында тотсалар, аның өчен әти-әнисе җавап тотачак. Лилия Гатина, Руслан Бикмухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар.
26 июнь шимбе күні шолда Яшьләр көне бәйрәм ителәчәк. Гадәттәгечә чара яр буе парка майданында үткәрелә. Сәгать 2-дән башлап интерактив майданчыклар эшли башлаячак. Автозвук фестивале иң көтелгән чараларның берсе. Кичке сәгать 5-тә шоулар өчен концерт программасы оештырыла. Быел һәм җырлар арасында тәнәфесләрдә техник шоу һәм мото-фристайл тәкъдим ителәчәк. Аларда мотокросс буенча дөнья чемпионнары катнашачак. Ә кичке сәгать 8-дә шоулар өчен Россиянең популяр Нилетто башкаручысы чыгыш ясаячак. Яшьләр көне бәйрәм салюты белән тәмамлана. Акбалык, тунец, чавычы һәм башкалар олды һәм Камчатка балыгы күргәзмәсе ярминкәсе Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын шатландыруын дәвам итә. Кулай бәядән диңгез деликатесларының зур ассортименты. Ашыгыз, күргәзмә ярминкә көн саен Грин сәүдә үзәгендә эшли. Киштәдә салкын, кайнар ысул һәм ас-тоз белән ысланган диңгез деликатесларының 35-тән артык түрі тәкъдим ителгән. Сатучыларның сүзләренә караганда, балыкны бары тик яңа чималдан гына әзерлиләр. Шулай итеп, продуктларда интеллектка һәм хәтергә уңай йогынты ясый торган максималь файдалы матдәләр саклана. Хит продаж у нас чавыча. Этой рыбы славится Камчатка. У нее изысканный вкус и много полезных микроэлементов. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир. Омега-3, омега-6. Так необходимо нашему организму. Улды һәм Камчатка балыгы күргәзмәсендә тунец, нерка, кальмар, акбалык һәм башка деликатесларны сатып алырга мөмкин. Белгечләр билгеләп үткәнчә, диңгез ризыкларын куллану иммунитетны ныгыта. Ярминкәдә тәкъдим ителгән улдык та файдалы үзлекләргә ия. И корку взяли, рыбу любим мы. Ну, рыбу мы вообще любим. Мы любим рыбу. У нас почти постоянный на столе рыбный день. Мне, например, очень нравится. Я покупаю чавычу, корюшку. Витаминов много, разных минералов, так что полезно. Надо иногда побаловать себя такими деликатесами морскими. Я купил нерку. Нерки вот у нас на Сахалине не было, только она находится на Камчатке. Так что знаю эту рыбу. Внучка придет, побалуется рыбкой, тоже любит. Камчатка деликатесларын 27 июньгә кадәр бәяләргә мөмкин. Күргәзмә ярминкә көн саен Грин сәүдә үзәгендә беренче катта эшли. Һәм сезнең исегезгә төшерәм, шәһәрдә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививка ясатырга ашыгыз, сәламәтлекне куркыныч астына куярга ярамый. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Укрепить позвоночник, улучшить подвижность суставов, почувствовать былую гибкость и легкость поможет программа «Здоровый позвоночник и суставы». Легкости вам и нового качества жизни. С 21 по 27 июня долгожданная продажа рыбных деликатесов прямо с Камчатки. Свежий улов, чавыча, красный икра, белайбица. Все от производителя. ТЦ «Вин», первый этаж. Мясо халяль. Комсомольский рынок, павильон 105. Телефон 8 953 405 42 45. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31.